Бельгия фландыры дөньядагы иң ире куян токымы. Куяннарның авырлыгы уртача 7-9 кг тәшкил итә. Бу төр хайваннарны асрау бөтен кешенең дә кулыннан килми. Ник дигәндә, алар аерым тәрбия һәм игътибар сорый. Следующий год кролика, говорят. И вот мы как раз я решил увеличить поголовье. После того, как раз до весны реставрируем клетки, все сделаем, у нас до 250 штук доходило. Я хочу вот опять сейчас, ну пускай не 250, но чем больше, тем лучше. А поголовье обязательно будем увеличивать. Шитлектә 2 айлык куян балалары да бар. Аларның авырлыгы 2 килодан артып кеткән. Куяннар үзләрен тәрбияләгән кешене әллә каян таный. Владимир абыйның тавышын ишетү белән куяннар шитлектә йөгерешә дә башлады. 5 рулонов сена и 3 рулона соломы. Это на зиму хватает. На данный Зерно сколько надо? Зерно тонны 3-4. Но этот год как поменьше поголовья. Например, в день вот 10 килограмм уходит. Если в раз давать, вот не каждый день. 2 раза в неделю, ну как сочные корма же все равно нужны. Куяннарга кышка җитәрлек азык топлаганнар. 5 төргәк салам, 3 төргәк печән, 3-4 тонна ашлык әзерләгәннәр. Кәбестәне куяннар аеруча яратып ашый. Салкынга чыдан булган Бельгия фландырлары кызу көннәрне бөтенләй яратмый һәм эсселекне авыр кичерә. Гигант гәүдәле булсалар да, куяннар тыныч булулары белән аерылып торалар. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.